Сәләм, дуслар. Бүгенге тапшыруның беренче хатын башлап, ачып, укып китәсем килә. Галия, исәнмесез? 9 июль көнне Югары Терешко авылында туып үскән. Новоспасск бистәсендә гомер итүче Рафаэль Исмаилович Надыршинның туган көне дип башлана әлеге котлау хаты. Шул уңайдан сезнең тапшыру аркылы аны ихластан без, әнисе Равиля Абдулалимовна, хатыны Фәхимә Яхиевна, кызлары Гүзәл һәм Илнара, кияүләре Фаил һәм Тимур, оныклары Амир һәм Сафина котлар идек. Картайып җиткән көнемдә олы терәгем булыр дип тәрбияләгән балам да гомер күзләренә керә. Ул инде күптән үзе дә бабай, шөкер, тормышы тулы. Безгә дә гел ярдәм итеп яши ала. Балакаем, ихластан сине туган көнең белән котлыйм. Бар кылган изгелекләрең өчен сиңа да, киленемә дә олы рәхмәт әйтәм. Һәм соң сулышыма кадәр янәшәмдә булуыгызны өметләнеп калам. Ә инде мин сезне үземнең хәер дугамнан калдырмам, Алла бирсә. Кадерле тормыш иптәшем, бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәрчак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза-яза тулган көндәлек. Кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын елларыннан атладың да һаман атладың. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладың. Яшигәле якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны Ылыгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык, сагышны. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче тиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлылык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән, ике шәшкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез, без яратабыз сине тиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй туган көнең, нурлар шәшсен һәрчак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Кадерле Рафаэль Исмаилович, әниегез, яраткан хатыныгыз һәм бала аныкларыгыз сайлаган җыр безнең тапшыруда яңгырый. Бәхетле булыгыз. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка айырылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләр
ekan. Жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл аша тұрған екен. Туған екен, дос туғанны жиған екен. Жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл аша тұрған екен. Елға біргені келеу, біз туған кен. Шуның башка күннән айырылып торган екен. Елга бер генә киләү, без туган кен. Шуның белән башка күннән айырылып торган екен.